агенциясының программаларына нигезләнеп эшлибез. Без аларны үзебезгә яраштырабыз. Ул программаларны башлангыч сыйныфларда яңа федераль дәүләт стандартлары белән укыган укучыларга беренче һәм дүртенче классларда 3,5 сәгать татар теле һәм татар әдәбияты, бишенче һәм тугызынчы классларда 2,5 сәгать, 1 сәгать татар теле, 1 сәгать татар әдәбияты. Татар теле дәресләрендә татар теле дәресләрен төрле технологиялар, төрле приемнар кулланып әзерләргә тырышабыз. Балаларга кызыклы булсын, балаларга файдалы булсын дип. Ни өчен мин татар телен өйрәнәм? Беренчедән, мин татар гаиләсендә үсәм. Минем әти-әнием татарлар, шуңа күрә мин татар телен өйрәнергә тиеш. Икенчедән, мин киләчәктә төрле телләр белергә телим. Хәзерге көндә мин 3 тел беләм. Ул рус теле, татар теле һәм инглиз теле. Өченчедән, мин киләчәктә Казан федераль университетының татар телен факультетында укырга телим. Замечательно, все то же самое, только как хорошо. Татар телен дәресләрен мин яратам, чөнки без төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Ел саен Таң йолдызында катнашып, призлы урыннар яулыйбыз. Татар телен һәм әдәбиятын мин олимпиадаларда катнашам. Татар телен, тарихын, гореф-гадәтләрен миңа якын. Все то же самое. Да? Хәзерге көндә безнең мәктәбебездә 333 бала укый. Bütün балалар татар телене, татар әдәбиятын укыйлар. Беркем кирәкмәй дип әйтмәй, бөтенесе рәхәтләнеп, тырышып укып яталар. Балаларыбыз яхшы результат бирә, УГда да яхшы результат бирә, олимпиадада яхшы результат бирә. Хәзерге көндә bütün балаларыбыз бик зур конкурска әзерләнәләр, Таң йолдызы дип атала. Ул Таң йолдызында балаларыбыз бии дә, җырлый да, матур итеп сүзләрне дә сөйләй, bütün шәһәрләрне сөйләй, татарча да сөйлиләр алар, Себер татарча да, Казанча да сөйлиләр. Бик матур итеп рәсемнәр ясаганнар, түбәтәйләрне чиккәннәр. Шуңа уйлыйм, что ул конкурста балаларыбыз бик яхшы урыннар алып кайтыр, дипломнар булып кайтырлар. Мәктәбебез зур түгел. Күрдегез, что тыгыз гына яшәйбез, 3 бинада укытабыз, но тырышып укытабыз, bütün балаларыбыз мәктәпне бетереп, аннары яхшы кеше булып, яхшы профессия алып чыгалар. Хәзерге көндә мәктәбебездә 14 укытучы эшли. Bütün укытучыныкы бик яхшы квалификациялар бар, кандидат наукыбыз бар, Министерство образованияныкы наградалары күп укытучыларыбыз да бар, почетный работник общего образованияларыбыз бар. Шуңа балаларны яратып, шуларны ничә еллар укытып, уже стажлы булып, апалар эшләп, бик яхшы белем бирәләр. Про то, что не отказывается изучать. Хәзерге көндә 333 баланыкы бер әнисе әтисе килеп татар телене укымайбыз дип әйтмәделәр. Барсы да укыйлар, тырышып укыйлар. Ул фразаны әйтеп киттем уже. Ата-аналардан анкеталар яздырдык. Татар телен өйрәнергәме, юкмы дигән. Шунда менә шунсы шат, бик шатландыра. Бер ата-ана да юк дип әйтмәделәр. Ата-аналар менә рус балаларыныкы да әйе өйрәнсен дип торалар. Өйрәнсен, мәктәптә чакта мөмкинчелек булганда өйрәнсен. Без дип урыс ата-аналар, без бит татарлар арасында яшибез, без белеп килдек, нинди мәктәпкә килүебез диләр, килгәнебезне диләр. Менә шунда шат булды. Бигрәк тә шат булды. Ата-аналар менә берсе дә юк димәгәннәр. Без сайладык бу мәктәпне, потому что монда татар телен изучать итәләр. Татар телене белергә тиеш һәрбер татар кеше. Үзем дә эшлим бу мәктәптә. Шуның өчен кызым да мәктәптә укый. Татар телен
Хәзерге көндә безнең мәктәбебезгә яңа бина кирәк. Балалар саны күбәя, тыгыз гына була башлады. 2 смена укыйбыз. Специализированный кабинетлар кирәк инде. Әти-әниләре балаларын безгә бирәсе килә. Ну, күп балаларны алмыйбыз инде, шәһәрнең мәктәпләргә җибәрәбез. Балаларыбыз санпинны нарушать итмәйбез өчен, балалар саны классларда бик күп түгел.